Анда тормыш авырая башлагач инде, әти-әниләр белән килешеп без. Әнием татар булгач, әниемне туган йортына кайтырга булдык инде. Монда 2005 елны күчеп кайттык. Шуннан соң монда мәктәпкә укырга кердем. Беренче елларым бик авыр булды инде. Тел барьерына килгәндә бик өйрәнергә. Татар телен һәм татар теле җиңелрәк иде барыбер. Үзбәк теле белән якынрак булганга караганда, якынрак булу белән җиңелрәк булды һәм рус телендә инде бик авыр булды инде. Мәктәптә укыган дәврендә өйрәнергә туры килде татар һәм рус телен. Шулай мәктәпне укып бетереп, Орча педагогия Тукай исемлегендәге күллиятенә кердем инде. Анда укып бетергәч, менә шунда үзебезнең, менә шунда күчеп кайткан әнием үскән җирлеккә Шәмәрдәнгә кайтып, эшкә урнаштым инде шу спорт комплекста, чаңгы һәм йөгерү буенча тренер булып. Шуннан бирле шул җирлектә хезмәт куям. Аннан соң югары уку йортына да укырга кереп, аны тамамладым. Лектән футболга бик күп кызыксынам инде. Футболга Үзбәкстанда яшәгән дәврендә дә футбол белән бик каты шөгыльләнеп, кружокларга йөргән булдык. Ә монда кайткач инде беренче тапкыр менә шул, белмим, каян булга килгәндер инде. Чаңгыга беренче тапкыр баскач, бик ошап китте миңа. Ачылыш ярышы булды да безнең монда Шәмәрдән җирлегендә инде. Мин ул вакытта әле татар телендә бик белеп бетермим, рус телендә бик белеп бетермидем. Шул вакытта укытучы миңа чаңгыны киертте дә инде, нәрсәдер сөйләде, аңлап бетермәдем инде миңа. Шуннан бастым да шул бер тапкыр әйләнеп килдем. Шул вакытта кемнәр призга кирде, аларны бүләкләделәр инде, урыннар алганнарны. Шул вакытта миндә чакырып иң беренче сәгать бирделәр, хәтерлим әле мондый гына сәгать, теге кичкенә будильниклар. Менә шул бик зур стимул булды инде минем өчен. Шуннан соң инде футбол кружогыннан әкренләп чаңгы кружогына язылып күчеп, шуннан соң чаңгы карьерасы димме инде шунда башланып китте инде. Иң зур җиңү Россиядә менә 2 ел элек булды Калининград шәһәрендә. Земля спорты ярышында инде ГТО комплексында беренче урын алдым инде. Россия күләм ярышларында инде менә сельский ярышларга йөрибез. Ул күләм ярышларында менә урыннар алырга туры килде, җиңүләр дә туры килде. Ул бер чаңгы виды белән генә, йөгерү белән генә тукталып калмыйбыз, теге как бы универсал буларак теге. Калган видлар белән дә совместный видлар бар, теге многоборье дигән әйберләр инде. Менә шуларда да катнашып, анда да теге уңышлы чыгышлар ясарга туры килә. Башка шәһәрләргә, Казанга да күчмисеңме дип. Юк, миңа Шәмәрдән бик ошый. Дүрт ягына чыксаң да, дүрт ягында да урман, саф һава. Менә шәһәрләрдә дә уку вакытында да теге бик авыр кабул итәм, анда тынычлык юк. Шуңа күрә даже авылларга да теге үй салып чыгарга да теге бик ниетмәм, Шәмәрдән бик ошый үземә. Дөресен әйткәндә, теге һәр нәрсәне авырлыкында кабул итә беләсең инде, теге җиңеллек килсә дә шөкер итә беләсең инде. Авырлыклар килми тормый инде, Аллаһ Тәгалә яраткан бәндәсенә җибәреп тора инде. Хәзрәтләр белән электән ук теге менә дингә килгәнче ук теге үзеннең шундый теге ни бар иде. Өйрәнергә дигән теләк бар иде. Дингә килгәч инде әкренләп менә шул зиратларда йөрүне дәвам итеп, әкренләп ул өлешенә күчеп, өйрәнергә инде теге насыйп итте инде, бер яктан теге ни дип әйтә түгел инде ул. Бар уенда килә инде теге насыйп итсә, әтиңдә бабайлар насыйп итмәде, күрергә, конечно, икесендә. Ну, туры килә, әтиңдә үзем палацаны үзем юып, үзем кәфәләп, үзем узаттым. Калганнар Шәмәрдән дә туры килә икән. Ират кешеләр булганда юрга барабыз инде, хатын-кызлар булганда кабергә, озатырга барганда ул яктан булышып. Өйне менә әтием белән как раз подвалын гына күтәргә өлгердек, дәшә әти үземә калдырып китте инде. Барысында калганнарын бик авыр эшләрне эшләтәм, калганнарын үзем инде әкренләп иттем инде. Хоббидан килгәндә инде балык тоту инде, балыкка йөрү, нәрсә алсаң инде.